Самар өлкәсе бердәмлек газетасына 25 ел. Узган гасырның 90-нчы елларында Татарстаннан читтә беренче татар газеталары, телевидение һәм радио тапшырулары Ульяновский, Самара һәм Төмән өлкәләрендә чыга башлаган иде. Бу көннәрдә алар үзләренең 25 еллык юбилейларын билгеләп узарга әзерләнә. Ширек гасыр буе Самара татарларына хезмәт итүче һәм милләттәшләребезне берләштерүгә лаеклы өлеш кертүче газетларның берсе бердәмлек редакциясендә безнең үз хәбәрчебез Рамис Сайфин булып кайтты. Дөресен әйтик, Татарстаннан чите татар телендә газета чыгара башлау бер авыр булса, аны эшләтү һәм тиражын саклау икеләтә авыр. 25 ел эчендә алар бердәмлекендә читләтеп узмаганнар. Газетаны беренче көннән бирле җитәкләүче, матбугат тарихында үз урыны булган журналист Рафхат Әхлиуллин белдергәнчә, түбәтәйне салып ярдәм сораган көннәрдә булмады түгел, булды. Безнең 100 сумга артырга тиешле подписной бәя. Без инде сөйләштек, бирәбез диделәр, шул мине әзәйттек. Шуннан 2 кеше генә Канюкаев менә рәхмәт 100 мең бирде сүзендә торып, 20 мең Мухаммедов дигән строитель интезүче тоже и калганнар әле бирәбез диләр, әле бирәләр. Шулай итеп безнең 200 мең үзе стында әле. Күршәдәге Ульяновск өлкәсендә чыгучы Өмет газетасы чит төбәктәгеләр арасында иң өлкәннәрнең берсе. Беренче елларда 10 мең тираж белән нәшер ителүче басманың да бүген тиражы 6 мең дәнә. Ә бит өлкәдә 150 мең татар гомер итә. Ә газета проблемаларына килгәндә исә алар Ульяновда да, Самарда да бер төрле. Аларда булган проблема бездә дә бар. Безнең иң зур проблема инде тираж дию. Татар телен әйбәт белә торган хезмәткәрләр табу. Менә ул бердәмлектә дә шундый ук проблема, инде бездә дә шундый ук проблема. 1991 елдан бирле редакциядә эшләүче Илмира Шәвәлиева белгечлеге буенча журналист булмаса да, бүген ул бердәмлектә әйдәп баручыларның берсе. Машинистка булып тордым башта. Аннары соң инде Рәфәтовы компьютеризация башланды бит инде, мәйтәм, давай мин компьютерга әйләнәм. Верстальщицага өйрәнде. Рәфәтовы яз. Параллельно язам, верстаю, шулай итеп Ирәтә кирип киттем дә хәзер менә зур мәкаләләр язам. Бүген Илмирның саллы язмалары газетаның һәр санында диярлек басылып бара. Язар өчен тема табуы авырлык тудырмый ди. 20 ел чамасы бердәмлектә эшләгәч, без аларны каян табырга икән беләбез инде. Безнең гирге чаралар үтеп тора. Ул чараларга кешеләр килеп тора. Ул кешеләр белән менә хәзер Крым татарлары килделәр. Ул бит зур проблема. Аларның тормышы, безнең тормыш, чагыштырабыз, алар ничек яшибез. Редактор бүлмәсендә газетаның алтын фонды саналган, газетаның төрле елларда басылып чыккан төпләмәләре саклана. Мисалча, аның беренче саны 1990 елның 25 апрелендә чыккан. Анда газет укучыларына мөрәҗәгать һәм шулай ук тәбрикләү сүзләре. Ул тәбрикләү сүзләре Илһам Шакировтан, Гөлзадә Сафиуллинадан һәм Илгиз Калючевтан, шулай ук туган тел җырының сүзләре дә язылган. Бердәмлекнең тәүге саннарын чыгару көннәре аның беренче һәм бүгенге мөхәррире Рафхат Әхлиуллинның әле һаман да күңелендә саклана. Кәгазь дә юк, шрифтлар да юк. Шулай итеп 1990 елның 25 апрелендә беренче саны чыкты. И без шуннан инде подписка ясарга тотындык. Безнең подписка 7 меңгә хәтле иткән. 2 тиен торадыр. Шулай итеп бөтенесе газетаны ала. Зәйнәп апа Әхлиуллина да газетада аның чыга башлаган көннәреннән бирле. Аңа кадәр башта мәктәптә, аннары рус газеталарында эшли. Матбугат ветераны соңгы елларда балаларның китап, газета укуга игътибары кимүенә борчыла. Хәзер мәктәптә укыту юк. Укытучы килә, дәресен бирә, аннары кайтып китә. Аңламадымы? Репетитор. Битте. Мәктәптә тәрбия дигән нәрсә, бер нәрсә дә юк. Менә шуннан әйтәм, иң беренче укытучы гаепле, ата-ана гаепле. Балаларга укымыйлар, бөтенесе эш белән мәшгульләр. Балалар бер кырыйда акча. Атнага бер тапкыр чыгучы газетаны кызыклы итеп, укучыларны һәр даим җәлеп итәрлек дәрәҗәдә чыгару өчен анда сәләтле һәм каләме шарланган журналистларның булуы шарт. Бердәмлектә бу җәһәттән авырлыклар юк. Ничә еллар буе шушындый затлы матур газета чыгарган нык тепле редколлегия составы белән танышкачтын, шушы гәҗитнең шундый зур бай эштәлекле булуына тагын бер кат инандым һәм шатландым да. Һәр төбәктәге сыман бүгенге татар матбугатының иң зур проблемасы ул тиражның кимүе. Әлеге мәсьәлә бердәмлекле дә читләтеп узмаган. Подписка баруы әзәйде. Үткән елның июне белән чагыштырга, менә бу елгы июнь белән чагыштырганга 650
не данага кимеде, и не былтыргы 13 ел белән июль белән чагыштырганда 350-кә. Самар татарларының тормыш кизгесе булган газетаның тиражын саклау һәм язылу бәясен күтәрмәс өчен Рәфкать ага хәзер төрледән-төрле усуллар уйлап таба, иганәчеләр эзли. Шунсы сөендерә, кайвакыт бу эшкә татар байлары да ярдәмгә килә ди. Ул ярдәм кайвакыт кына түгел, һәр даим булып торса иде шул.